Тағы бір мөһим һорау. Мин бір ел намаз укыйм тей кеше. Бір кайдала укып сыкманым, 5 намаздың фарыз намазларын гына укыйм, улай мөмкинме? Кардашлар, без төрле кешеләргә төрле җавап бирәбез, уларның хәленә карап, шәхесләренә, теге я был булган шартларына. Әйтәйек, кеше бөтенләй намаз кылмай икән. Без ул кешегә әйтә алабыз. Әйдә, агай, апай, исмаһам, мына 5 намаздың фарыздарын гына кыл дип бит. Амына һезнең осрагыгызда без әйтә алабыз. Һез мана 5 намаз кылаһыз инде. Бу һәйбәт. Ләкин һез сөннәтләрне кылмай, үзегезне күп саваптан мәхрүм итәгез. Әйтәйек, бында мисал булды. Иртәнге намазның 2 рәкәгате бөтен дөньянан һәм унда булган бөтен нәмәнән хәерлерәк дигән һүрәт халынды бит инде бит. Ана шул 2 рәкәгат иртәнге намазның сөннәте турасында әйтелгән. Шулай ук бында без әйттек бер җавапта. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи ва саллям үзе дуа кылган. Алла Тәала шундый кешегә мәрхәмәтле булһын, кем икенде намазның алдынан 4 рәкәгат нәфил кыла. Мына 2 генә мисал. Тағы бір мисал, мана біз әйттік, Ханафи мәзһәбе буенча витр намазын ваҗиб дип атайлар. Ваҗиб, русса обязательный. Кыскаһы, һез сөннәтләрне кылмай, үзегез күп нәмәне югалтагыз. Шуның турында уйлагыз, шуга без һезгә кәңәш бирәбез. Мана Алла Тәала һезгә 5 намазга юл асканы кебек, ана шул сөннәтләрне кылуга ла юл ассын һәм һезнең савапларыгыз артсын. Амин.